Дәүләт Советының яңа ел алды сессиясе быел башка елларга караганда иртәрәк, традиция буенча чыршы янында башланып китте. Бу хәйрия чыршысы. Авыру балалар шулай үз теләкләрен язган, волонтерлар аларны монда китереп илгән, депутатлар һәм министрлар тормышка ашырырга ярдәм итә. Премьер-министр Алексей Песошин Әлмәттә яшәүче 10 яшьлек малайның открыткасын алды. Ул велосипед турында хыяллануын язган. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин 3 яшьлек Ясминәгә велосипед алырга булышачак. 4 яшьлек Айселгә конструктор сатып алачак. Традиционно то, что попало, купим и постараемся до Нового года отвезти и вручить этим больным детям. Чыршы янынан залга үткәч көн тәртибендәге мәсьәләләрне карарга керештеләр. Ел ахырында федераль үзәктән республикага өстәмә финанслар килгән. Бу акчаны 2023 ел бюджетының чыгым өлешендәге төрле юнәлешләргә бүлү сәбәпле казна документына үзгәреш керттеләр. Керем 57,8 миллиард сумга арткан. Монда яңа төп авыл хуҗалыгына, юл төзүгә, сәламәтлек министрлыгына бирелү, мәгариф министрлыгына, төп мәгариф министрлыгының төп инданда каралган ул мәктәпләр төзү, ремонтлауга бик зур сумма каралган иде. Менә булар барысы да менә бу бүгенге проект бюджетта чагылыш тапты. Депутатлар республиканың яңа прокуроры Альберт Сөйәргулов тәкъдиме белән кертелгән беренче канун проектын хуплады. Димәк, хәзер балаларга һәм үсмерләргә әти-әниләре белән дә кальян тарта торган урыннарга керү тыела. Инициатива направлена на предотвращение популяризации потребления табака и никотиносодержащей продукции детьми и подростками. Балаларның кальян тарту урыннарында никотинлы продуктларның исен иснәве дә аларның сәламәтлегенә зур зыян сала. Физик яктан үсешләре тоткарлана. Модели потребления табака, что негативно влияет на их здоровье, физическое развитие. Депутатлар моның белән килешә, канун проектын бер тавыштан кабул иттеләр. Бүгенге утырышта депутатлар арфан авырулары булган кешеләргә федераль бюджет хисабына дәвалануны сорап Россиянең Конституция судына мөрәҗәгать итте. Для многих субъектов Российской Федерации Арфан авыруларны дәвалау бик кыйммәткә чыга. Аларны бик күп төбәкләрнең бюджетлары күтәрә алмый. Кайбер категория авыруларның дәвалау чыгымын каплар өчен федераль бюджеттан ярдәм каралган. Әйтик, даруларны Кругдобра фонды аша сатып алырга мөмкин тик 19 яшькә кадәр генә. Бүген Дәүләт Советы Казан халкын борчыган зур проблема. Шәһәр читендә күп катлы торак төзү белән бер рәттән социаль учрежденияләр, мәктәпләр, балалар бакчаларын салу мәсьәләсен карады. Моның өчен әлеге вәкаләтләрне муниципалитетлардан республика дәрәҗәсенә күчерделәр. Города Казани дети переехали, допустим, в пригород. Где школа-то нужна? Ее же не поймаешь, не угадаешь. Вроде бы и нужно. А что делать с Вахитским районом, откуда люди переехали? Поэтому вопросов нормативных очень много. Авыл территорияларын комплекслы үстерү программасының тормышка ашуы турында министр Марат Җаббаров чыгыш ясады. Татарстанда бу программа 4нче ел эшләгән. Ул авылда яшәүче яшь белгечләрне ташламалы торак белән тәэмин итәргә ярдәм итә. 3% авыл ипотекасын алу мөмкинлеге бар. Ел саен программага финанслар күбрәк бүленә. Әйтик, 4 елга 10 миллиард сумның 6 миллиард ярымы федераль казнадан, калганы республика һәм җирле бюджетлардан тотылган. Депутатларны программаның нечкәлекләреннән бигрәк авыл хуҗалыгы өлкәсендәге көнүзәк мәсьәләләр борчый. Бу йомырка бәясе һәм сыерларда бруцеллез табылу. Про Атинский район, то, что Фәрит Хавуй сказал. Әтнә районында фаҗига булды. 5000 баш терлекне юк иттек. Хәзер бу комплексны язын ачарга планлаштырабыз. Кышчылык тармагына килгәндә җитештерү артам. Хәзер бу проблема федераль дәрәҗәдә хәл ителә. Кытлыкны бетерү өчен башка илләрдән йомырка кертә башларга кирәк. Открывается импорт завоза яиц из Азербайджана, из Турции. Быелның соңгы сессиясендә катнашу өчен СВО зонасыннан депутат Эдуард Шәрәфиев та кайткан. Ул безнең хәрбиләргә ярдәм өчен рәхмәт белдерә. Я много раз высказывал слова благодарности руководству Республики Татарстан, коллегам, всем тем, кто активно помогает бойцам в зоне специальной военной операции. Парламентның быелгы эш нәтиҗәсе турында Фәрит Мөхәммәтшин хисап тотты. 12 утырыш узган, 125 канун кабул ителгән. Бүген ул депутатларны халык мөрәҗәгатьләре белән күбрәк эшләргә өндәде. Кешеләрнең өметләрен монда язып җибәргәч, өметләрне пышанып кала бит ул. Бывает обидно, когда читаешь Мухаммедшин. Мы 3-й раз уже в Госсовет обращаемся и ни разу ответа не получили. Ну, ребята, коллеги, друзья, даже если отказное, то тоже надо отвечать, но аргументированно написав. Яңа елдан соң Дәүләт Советы язгы сессиягә керешәчәк. 2024 ел 6нчы чакырылыш депутатлары өчен азаккы эш елы булачак. Фәризә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.